Минем сагыш, Әнвәр Давыдов сүзләре. Энекәшем Аликка багышлыйм. Миңа инде 14 тулды. Исемем Алик минем. 8-нчегә күчтем быел. Укыймын, ялыкмыймын. Мәктәп якты, иде байлык, матур минем язмышым. Ләкин, дуслар, йөрәгемдә бар минем бер сагышым. 41-нче җәендә төтен килгәч чиктән. Әткәй минем дошманнарга каршы чыгып киткән. Белмәгәнмен шул мин берни, әле ул чагында. Тик көлгәнмен берни белми, әнекәм кочагында. Әле дә мин ул киткәнгә һич тә үпкәләмим. Көнем якты, юлым җиңел, утлы, давылларны җиңеп, әтием үткәнгә дим. Ләкин кайчак, ник кайтманың дим мин, киттем иждим. Беләм, шелтәм, дөрес түгел, тик сагынгач ни эшлим? Һәр көн сайын бишле төшә минем дәфтәремә. Һәр көн сайын алып кайтам шатлык әнкәемә. Шатлана дуслар, күршеләр, юк, мин ятим түгел. Тик әткәемнең елмаюын изелеп сагына күңел. Имтиханнан чыгуыма әнкәм бүләк ала. Дусларымнан, күршеләрдән миңа бүләк ява. Ышына күңел. Юк, мин димен, мискин, ятим түгел. Ләкин әткәем бүләген изелеп сагына күңел. Әткәй, синнән иң зур бүләк, азат, якты илем. Тик шул илдә син үзең дә булсаң иде димен. Юк, мин үзем куркаклардан, елаклардан түгел, әмма сугышка зур ачу саклый минем күңел.